Selam dostlar, efirde müzikal koyma hit parады hem anın alı baruşысы min Aysıl Oliron. Bugünkü шығарылышны biz tulayım güzel zatlarga bağışlarбыз. Sebebin özünüz de anlatırgansızdır. Yılның en yaktı, en nurlu, en kıyaşlı beyremi yakınlaşa bit. 8 Mart'ta sanallı günler kalıp bara. Bizim bugünkü 15'likte tılsımlı rəvişte xатын kız yaşlarımızны gına jıyğan desəң de bular. Hayır, ikisi ir zatından eken. Toqta. Bütün sirlerini de aşıp bitirmeymelim. Hazır barısında özünüz görürsüz. Gittik. Kızlar 8 Mart'ka nindi бүләк көтә. Күпчелек егетләрне борчыган бу сорауга бүгенге хит-парадта катнашучы җырчыларыбыз җавап бирер. 15-леккә килеп кергән Диана Таҗетдинова өчен мәсьәләне иң шәп бүләк ул сәяхәт. Шетел булмаса да ярый, иң мөһиме дөнья мәшәкатьләрен онытып, икәүдән-икәү берничә көн генә булса да ял итеп кайту. Иң истә калган бүләк ул телефон икән. Күптән булды инде бу хәл. Телефоным менә ватылырга тора, яңасын алырга мөмкинлек юк иде. Шунда мине шаккатырып 8 Мартка яңа телефон бүләк итмәсеннәрме? Ай, күңелләр булган иде шунда дип искә ала Диана. Yazlar kilidi, күңелләрдә ташкан, исерәм мин, шомарт исенә. Без танышкан, тәүге сөю кичен, мин сагынып, искә төшерәм. Исеңдәме, иркәм язгы кичләр, тәүге сөю, тәүге үбешү. Таң аттырган шаклар капка төптә, көткән шаклар кабат күрешү. Исеңдәме, иркәм язгы кичләр, тәүге сөю, тәүге үбешү. Таң аттырган шаклар капка төптә, көткән шаклар кабат күрешү. Шымыр чәчәк аткан язгы кичтә, бүләк иттең гөлләр бәйләме. Мәхәббәтән исереп йөргән шаклар, көтеп алган сөю бәйрәме. Исеңдәме, иркәм язгы кичләр, тәүге сөю, тәүге үбешү. Таң аттырган шаклар капка төптә, көткән шаклар кабат күрешү. Yazlar kilidi, шымырт исләренә исерәм. Үткәннәргә йөгереп кире кайтып, сине сагынып, искә төшерәм. Исеңдәме, иркәм язгы кичләр, тәүге сөю, тәүге үбешү. Таң аттырган шаклар капка төптә, көткән шаклар кабат күрешү. Исеңдәме, иркәм язгы кичләр, тәүге сөю, тәүге үбешү. Таң аттырган шаклар капка төптә, көткән шаклар кабат күрешү. Таң аттырган шаклар капка төптә, көткән шаклар кабат күрешү. Көткән шаклар кабат күрешү.
Хит парадның чираттагы премьерасын Илзида Госманова тәкъдим итә. Һәр елны җырчыбызга якыннары зур чәчәк бәйләме бүләк итә икән. Берсендә шулай 5 яшьлек улы һәм 3 яшьлек кызы аеруча тырышкан. Алар тирләп пешеп бик озак бүләк ясаганнан соң мине бүлмәләренә чакырдылар. Өстәлдә пластилин һәм кәгазьдән ясалган бүләкләр. Стенада фломастер белән язу. Әнигә бүләк. Бу бүләктән башларым әйләнде, хәтта дип елмай искә ала Илзида. Быел исә җырчы бәйрәм алдыннан иң шәп бүләкне үзенә үзе ясаган. Фитнес-клубка абонемент алган. Teliyəş qızıl balam Şıq cəməldi üzünü də Məhəbbətini sağış etdin Tır almadın sözünü də Düşlərime girə alanı da qızıl balam Şunda mini gidersin deyip Alıdan ameli haman Düşlerime gire alanı da kızıl balam Şunda mini gidersin deyip Alıdan ameli haman Alam Türkiye kızıl balam Yazların şeşek ata Şulak şeşkelerge qarab Küngelim sina qayıda Düşlerime gire alanı da kızıl balam Şunda mini gidersin deyip Alıdan ameli haman Düşlerime gire alanı da kızıl balam Şunda mini gidersin deyip Alıdan ameli haman Yaktı olan kızıl balam Hatireler uşağı Utan olup suğa salar Məhəbbətinin quşağı Düşlərime gire alanı da kızıl balam Şunda mini kütersin deyip Alıdan ameli haman Düşlerime gire alanı da kızıl balam Şunda mini kütersin deyip Alıdan ameli haman Şunda mini kütersin deyip Alıdan ameli haman Alıdan ameli haman Хит парадның 13-нче орнында Шәшкә. Иң шәп бүләкләр рейтингын төзүдә ул да бик актив катнашты. Шулай итеп, 1-нче орында ләлә чәчәкләре, ягъни тюльпаннар һәм конфет. 2-нче орында зәркәл эшләнмәләр. 3-нче орында
spa salonga sertifikat. 4-nче урында конвертта акча. Егетләр, сигән кызыгызны шак катарым дисәгез, бу рейтингтагы барлык пунктларны да үтәгез. Яраткан кешегез һичшиксез мондый бүләкне һәм игътибарны бәяләмичә калмас. Без дәвам итик. Мин үз-үземә хуҗа җыры белән каршыгызда Шәшкә. Artlarımdan kalmıysın. Oy oy oy, emin yalındıran bir tapkır ağız pişke şanlıysın. Işanmayayım yigit halkına, şuna da özümni yaratan, özümşe yaşayayım min hazır. Dilesen yarattırır gariza, dilemezsen şavabım nazır. Birinci məhəbbətim tügül, ikinci, üçüncü, bəlkə jidinçidir. Ümitlənib yürüysən ardımdan qalmışam. Прости, дорогой, min öz-özümə xuşam. Oy, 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 restoranlar, buləklər, süzüləri baldan da tatlırak, kıyaşlı bulak iten disen de, irikli turmuşum yaxşırak. Şuna da özümne yaratamın, özümşe yaşayayım min hazır. Dilesen yarattırır gariza, dilemesem cevabım hazır. Siminim birinci məhəbbətim tügül, ikinci, üçüncü, belki jidinçidir. Ümitlənib yürüysən ardımdan qalmışam. Прости, дорогой, min öz-özümə xuşam. Алтын балдақлар деп жырлаушы Эльмира Нағимова 8 март бәйрәмендә дә алтыннан баш тартмас иде. Яраткан кешегә алтын йөзек яки алка бүләк итү өчен бу менә дигән мөмкинлек. Спа салонга сертификатта бу очракта бик яхшы бүләк дип җавап бирде җырчы. Шулай шул, без гүзәл затлар һәр вакыт гүзәл булырга телибез. Безнең әнә шул теләкне яхшы аңлаган егетләр бүләк белән бер кайчан да ялгышмаячак. Шын күңелдән сөйгән яралар, алмаша алтын балдак, саф хисләрне бәхеткә илткән сукмак. Алтын балдак, саф хисләрне бәхеткә илткән сукмак. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдак түгәрәк, ошыда шигедә юк. Сиңа булган хисләремдә җаныкаем шундый юк. Сиңа булган хисләремдә җаныкаем шундый юк. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Җырчы Лилия Хаснулова 8 мартта нинди бүләк көтә? Мин сезгә 3 вариант тәкъдим итәм. Вариант А. Парижга юллама. Б варианты Зөбәрҗәт кашлы йөзек. Һәм соңгы вариант кияүгә чыгарга тәкъдим ясау. Барлык вариантлар да дөрес. Тик бу бүләкләрне теләсә кем түгел, ә бар тик Лилияның сөекле кешесе генә ясый ала. Ул нәтиҗәдә кайсы вариантны сайлар, анысын вакыт күрсәтер. Күрәсендер күңел ялаганын,
Яшьләр кипкән хәзер күзләрдә Тырышмагыз инде юаталмый нинди генә җылы сүзләрдә Ак күбәләк булып тәрәзәгә кунып читтән күзәтәсең сакына Мин риза барсына Birazga bulsa da yanıma sin canım kayıtkına Eğitilmişe kalgan sözler vardır Yaşırıngen hisler yürekte Durmuş yumgakların sütüler Yalğızlıkta ağır bigrekte Ak kübelek bulup tərəzəgə qunub Şitten güzətəsin soqına Mürşide, nişlep oturasın? Eyde tezrek konsertga gittik. Nende konsert? Todar Şastolenki 1+1 ondagı jerşeler. Liliya Gımaddinova, Liviya Hayrulina, Rafael Dina Latipovlar, İlnaz Bahguzeliye, Landıç Türkiye, Deniz Cihanşay, Alina Şerifjanova, İlsiye Bedrettinova Bağırkaydım, İlnaz Garipov, Rizat Zinira Ramazanovlar, Zeynep Tüfer hem tağın pek köp tanılgan jerşeler. Hem biz Hırşile bilen Mürşile. Unutmağız 18 Mart 12-297-43-77 Çakırıl şunca Qorali televizordagi jırşılar bütünüsü bir konsertda muzikal qoymoq konserti Vinaris İlyigit Rustam Sakirov Ilmira Nahimova Ildar Ahmetov Irka Landish Munir Rahmayev Sheshka Rizat Zinira Ramazanovlar İlsab ham tag'in bekub tanilgan jırşılar 25 Mart Filarmoniya 297-43-77 6 yaştan ulkan tomoshachilar uchun Konsertning general sponsori Zenit Bank gruppasida kiruvchi Divon Kredit aksionerlik banki. Kıymetli huşboy, motor kulmak, original sumka hem bek zor şeşek beylemi. Jerşe Gülnaz Halikova 8 Mart'ta ene şunday bulaklarga şoat bulur idi. Eliganga bari duhi hem şeşeklergine bulak etkenler. Kim bile? Belki bu yılғы beyrende anın xiyalındağı bulaklar isimligi tulusu bilen turmuşqa aşar. Qabatlayım. Kulmak hem sumka. Gülnazga yarın desəgiz bulak olurga uzi bilen barığız. Alaysa fason hem tüs bilen yalğışığız var. Yıldızlı tünlerim min sizden Sıradım yıldızının yaktısın Yalvardım köklerge dik jirde Tabaldım canımının yartısın Bir nazga bir hisge direnip Yaşarge ömürler birilgen Canımının yartısı sindiyip İsimin yürekge şigilgen Korkutmay salkını kışlarının Ko'nglim mangilik yossimon Menden de baxtli bir kim yo'q Yonimda har vaqt sen bo'lsang Bir nozga bir hisga tirilib Yasharga umrlar berilgan Jonimning yartisi sen deyib Isming yurakka shigilgan
Бүгінгі шығарылышта біз 8 март бүләкләре турында сөйләшәбез. Игътибарыгызга бүләкләрнең анти-рейтингын тәкъдим итәм. Бернигә дә яраксыз булмаган Кытай сувенирлары анти-рейтингның беренче урынында. Йомшак уенчыкларда гүзәл затларның бик азына гына ошый. Аш-су бүлмәсенә кагылышлы бүләкләр исә кайбер хатын-кызларны чыгардан чыгарга мөмкин. Ягъни әгәр дә сөйгәнегез сезгә миңа кәстрүл ал дип үзе сорамый икән, андый төр бүләк хакында мәңге онытырга туры килер. Һәм иң мөһиме, арзанлы бижутерия бүләк итүдә кызларның кәйфен кырачак. Җырчы Илдар Әхмәтов бу кагыйдәләрне яттан белә, шуңа күрә сөйклесенә бар тик кирәкле һәм файдалы бүләкләрне ясый. 9-нчы урын. Күндә киләм синең юлларыңа, узганыңны синең көтәмен. Алына шул бары күреп кенә, яры битсен яры бүтәннең. Әйтелмәгән әле сөюләрен, әйтергә дә бәлки кыймамын. Узар инде шулай гомерләрен, сагынудан сине туймамын, сагынудан сине туймамын. Әйтелмәгән әле сөюләрен, әйтергә дә бәлки кыймамын. Узар инде шулай гомерләрен, сагынудан сине туймамын. Әйтелмәгән әле сөюләрен, җиңел булмаса да түзүе. Иштеп сиңа кирәк түгелеңне, әрнетәсем килмәй күңелемә. Әйтелмәгән әле сөюләрен, әйтергә дә бәлки кыймамын. Узар инде шулай гомерләрен, сагынудан сине туймамын. Әйтелмәгән әле сөюләрен, әйтергә дә бәлки кыймамын. Узар инде шулай гомерләрен, сагынудан сине туймамын. 8 март бәйрәмен мин яз бәйрәме, яз башы дип кабул итәм дип сүз башлады Алина Сафиуллина. Минем рейтингның беренче урынында чәчәк тора, икенче, өченче урында телефон һәм зәркән эшләнмәләр, 4-нче урында сертификат. Ә мин үземә 8 мартка үз фатирыма күченүемне теләр идем. Хәер, бу хыялны алай тиз генә тормышка ашырып булмас, бәлки туган көнемә хәтле сузылыр. Ничек кенә булмасын, Казанга күченеп килүне максат итеп куйдым дип үз планнары белән уртаклашты җырчыбыз. Алинаның хыяллары тормышка ашсын дигән теләктә хит-парадны дәвам итеп сүзне үзенә бирик. Яңадан башлыйк әле дисең ак биттән. Бу сүзләрне инде синнән җаным, ничәнчеләр тапкыр ишетәм. Бу сүзләрне инде синнән җаным, ничәнчеләр тапкыр ишетәм. Юк кирәкми бүтән, башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Юк кирәкми бүтән, башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Бәхетлесе, күбрәк күз яшьлесе, синең белән узган минутлар. Тормыш китабында барысы да, сабырлыкның да бичиге бар. Тормыш китабында барысы да, сабырлыкның да бичиге бар. Кызлар нәрсә турында хыяллансын инде. Әлбәттә безгә бриллиантлар кирәк дип шаярты Эльмира Сулейманова. Хәер,
һәр шаяруда хакыйкать бар диләр бит. Сөләймановның бүләкләр рейтингы мондыйрак. Беренче чиратта әлбәттә чәчәкләр. Ләкин чәчәк янына бүләк тә кирәк. Мәсәлән, алтыннан ясалган бизәнү әйберсе. Машина булса, тагы да яхшырак. Булмаса, бик затлы савыт-сабадан да баш тартмас иде җырчыбыз. Илмирның аш-суга оста булуын күбегез белә торгандыр инде. Шуңа күрә бу очракта аның яраткан шөгыльне кагылышлы бүләк алу әлбәттә урынлы булачак. Сыйфатлы косметика шулай ук артист кеше өчен бик кирәкле бүләк. Ә сөекле ире белән җырчы бәйрәм көне ресторанга барырга җыена. Бу атнада Эльмира хит-парадның 7нче урынында. Чәчләремә кагылып үтте яз иле. Без кавышканнар көннәрдә яз иде. Тәүге бүләк чәчәкләр бәйләмнәре. Başlarımның шул чак әйләнгәннәре. Тәүге бүләк чәчәкләр бәйләмнәре. Başlarımның шул чак әйләнгәннәре. Ташый сулар кагылыкын кайтарып ярларына. Кайтардым мине мәхәббәт бәхетле yazılarıma. Яшик жаным bu hislerini yazlara sayın yamardı. Яшик ömrünü yaz edip yaratılıp yaratıp. Яшик ömrünü yaz edip yaratılıp yaratıp. Келдип сайрый кушлар талларда. Паралап сайрар үчүн туган аларда. Биз бергә бит шуңа якты таңнарда. Яратабыз шуңа матур язларда. Бүгінгі хит-парадыбызда 2 бөртек егетебез катнаша. Хәзер чират 2нчесенә җитте. Буйдак егет Дамир Зиннатуллин 8 март бәйрәмен әниләр көне буларак кабул итә. Шуңа күрә бу көнне беренче чиратта әнисен тәбрикләячәк. Аннан соң туган апаларын. Планда гади генә SMS язып кытылу түгел, булдыра алганча һәрберсен күреп бер дә булмаса шалтыратып кытлау. Әмма бүләк алу процессы Дамир өчен бик зур проблема. Нәрсә бүләк итим икән дип ул сәгатьләр буе кибет рәтләре буйлап йөри икән. Бүгенге хит-парадны караганнан соң Дамирга бүләк сайлау җиңелрәк булыр дигән өметтә калам. Шулай итеп, 6нчы урын. Яратасына килә, яратыр яр булганга. Күңелемә сайрар кышлар, сандугачлар кунганга. Кышлар сайрый йөздәре, күл буенда таллыкта. Яратканга көннәребез, үтә безнең шатлыкта. Кышлар сайрый йөздәре, күл буенда таллыкта. Яратканга көннәребез, үтә безнең шатлыкта. Күңелләр канатсыз оча, яратучы булганда. Бер-береңә гашык барлар, уртакы якырганда. Кышлар сайрый йөздәре, күл буенда таллыкта. Яратканга көннәребез, үтә безнең шатлыкта. Кышлар сайрый йөздәре, күл буенда таллыкта. Яратканга көннәребез, үтә безнең шатлыкта. Хит-парадның 5леген Алина Әхмәтшина ачып җибәрә. Пион, тюльпан, ромашкалар әйтерсең лә махсус 8 март өчен яратылган чәчәкләр. Мин әнә шуңа да эреп китәм инде дип уртаклашты ул. Иң мөһиме игътибар. Яраткан кешең белән бәйрәм көнне кулга кул тотынышып партаны узуда онытылмаслык булырга мөмкин.
Сүйекленini шатландыру теләге ихлас булса, кичкедә генә бүләктә сыендыра. Әберсендә шулай бәйрәм көнне ишегемне күргәр шакыды. Бер кочак чәчәк бүләк итте. Бу букет икенче шәһәрдә яшәүче бер егеттән иде. Моңа бер шаккатсам, аннары үзен тәрәзәдән күргәч, икенче бер гаҗәпләндем. Онытылмаслык сюрприз булды бу дип сөйләде җырчы кыз. Шымырт күзләр җыры белән экраннарда Алина Әхмәтшина. Күзләреңә шымыртай кара күзләр, шымыртай кара күзләргә гашык булмый кем төсәр. Шымырт кара күзләреңнән әхбер үбеп алырга, янган йөрәк янсын дие бутларында янырга. Шымырт кара күзләреңнән әхбер үбеп алырга, янган йөрәк янсын дие бутларында янырга. Kara gözünden gözlerimle alalım, gözlerimden nur bürküle eytir sözler davalmayım. Şımır kara gözlerimden ehbir öbüp alırga, yangan yürek yansın diye butlarında yanırga. Şımır kara gözlerimden ehbir öbüp alırga, yangan yürek yansın diye butlarında yanırga. Gözüm var sana eytir sözüm, şımırt gözlerini kursam kıyılıp düşemizim. Чын йөрәктән ясалган бүләккә барлык кызлар да шат булыр дип уйлыйм дип сүз башлады Регина Тимербулатова. Энә дә бүләк, дөя дә бүләк кыскасы. Эмоциялар белән бәйле бүләккә ул аеруча сөйдәшек. Әйтик, кызыклы экскурсия, театрга билет яки романтик очрашу әнә шундыйлардан. Минемчә, бу төр бүләкләр күпчелек кызларга ошарга тиеш. Шуңа күрә егетләр бу вариантларны да исәпкә алсагыз, бик яхшы булачак. Ә без дәвам итәбез 4нче урын. Нигә минем тарафка тик бер күз салып үтмисең? Әллә чынлап күрмисең син, әллә йөрер дисең? Бер карасаң күзләремә, күзләрең аламасың. Минем утым сиңа кабар, яратмый каламасың. Бер карасаң күзләремә, күзләрең аламасың. Минем утым сиңа кабар, яратмый каламасың. Күзләремә кара әле, сыйдыра түгеле. Берәүне дә яраталмам, сине яратканы кебек. Бер карасаң күзләремә, күзләрең аламасың. Минем утым сиңа кабар, яратмый каламасың. Бер карасаң күзләремә, күзләрең аламасың. Минем утым сиңа кабар, яратмый каламасың. Чиратта Дилия Әхмәтшина. Җырчы кыз үз рейтингын тәкъдим итә. Менә ул идеаль бүләкләр. Мальдив утрауларына юллама, өр-яңа Porsche машинасы һәм Cartier маркалы йөзек. Нәрсә, егетләр, каушап калдыгызмы? Замана кызларының таләпләре дә заманча шул. Тик бу шаярту иде. Һәрхәлдә Дилия гап-гади бүләккә дә шат булачак. Гомумән, көчле затларга яшь башкаручыбыз чәчәк бәйләмнәрен гадәти көннәрдә бүләк итәргә киңәш итә. Андый букетлар күңелләрне тагы да җылыта ул дип сөйләде Дилия. Буена сине уйлап яттым, искә алып йөргән чакларны. Тик нигәдер хәзер сине түгел, кышан башка ярларны. Сине уйлап
монтаж башкаручы Лешан сені хәтта инекеши яслаган кичкенә рәсемгә дә шын күңелдән шатлана. 8 март бәйрәменә җырчы кызга нәрсә бүләк итим дип баш атучыларга берничә вариант тәкъдим итә. Билгеле инде бәйрәм чәчәксез булмый, букетның бәясе мөһим түгел, ә менә бүләк күпме оригиналрак булса, шул кадәр яхшырак. Әйтик, парашюттан сикерү оештырсагыз, сездән дә яхшы кеше булмаячак. Уңышлар! Dostları belli yaşav yemli, dostları belli көңелле, dostları belli aralaşu, ozan aytağım birine. Dostlarıma rahmet eytip, yarsı bitibe yürekler, bitmez rahatlık süngüme söyü, minin sizge tilekler. Dostlarıma rahmet eytip, yarsı bitibe yürekler, bitmez rahatlık süngüme söyü, minin sizge tilekler. Dostları yaktı yıldız, ay nuriday balqaysız. Bu turmuşda şin kişisiz, şunga jengel atlaysız. Dostlarıma rahmet eytip, yarsı bitibe yürekler, bitmez rahatlık süngüme söyü, minin sizge tilekler. Dostlarıma rahmet eytip, yarsı bitibe yürekler, bitmez rahatlık süngüme söyü, minin sizge tilekler. Yaşık eşuyni kulağızda, sev selamet yaşayız dip gül şeşem yollarızga. Bir туганлыгы Неулинларда 8 бар бәйрәменә бүләкләр рейтингын төзүдә катнашырга теләк белдерде. Кызлар зәркән эшләнмәләр, парфюм, путевка кебек бүләкләрне 1-3 урынга урнаштыра. 4-нче урында китап яисә театрга билет. Ә менә 5-нче урында шактый үзенчәлекле бүләк урын алган. Ул да булса йорт хайваны. Мәсәлән, эт, песи, куян. Bir юлы шулай әниләренә диңгез доңгызы бүләк иткәннәр була. Аның җылдавына түзә алмыйча, әниләре бу шикарный бүләкне кире кибеткә тапшырган. Әлегә кадәр көлеп искә алабыз дип сөйләделәр кызлар. Бүген Галиуллар 1-нче урында. Минемчә, Газиз әниләре өчен бу менә дигән бүләк. Афарин. Эшләренең киңәшләре, серләренең сердәшләре, сез минем туганнарым. Шатлыкларымны күрүче, күңелемне үстерүче, сез минем туганнарым. Чәчәкләрнең алларыдай, татлы шикәр балларыдай, сез бар минем туганнарым. Кадерле сез җаннарымдай, гомерегез уза булсын, Идел елга суларыдай, булса туган шундай булсын, минем туганнарымдай. Бәйрәмнәрдә бергә булый, күрешеп, йөрешеп торый, аралар җылы торсын. Туганлык бердәмлегеннән, җаннарның бергәлегеннән, тормышлары матур булсын. Чәчәкләрнең алларыдай, татлы шикәр балларыдай, сез бар минем туганнарым. Кадерле сез җаннарымдай, гомерегез уза булсын, Идел елга суларыдай, булса туган шундай булсын, минем туганнарымдай. Булса туган шундай булсын, минем туганнарымдай. Хит-парад
Сәнгатька шулай итеп нәтиҗәләр ясадык, иң мөһиме бүләк эзләү эшен мөмкин кадәр җиңеләйтергә тырыштык. Җырчы кызларыбыз тәкъдим иткән исемлек белән егетләр курыкмыйча бүләк сайлый аласыз. Уңышлар сезгә. Гүзәл затларны чын күңелдән бәйрәм белән котлыйм. Якын кешеләрегез нәкъ сез теләгән, сез хыялланган әйберләрне бүләк итсен. Бәхетле исән имин тормышлар теләп, мин Айслы Лерон сезнең белән саубуллашам.